Ура! Иртәгә эшәргә шәк-шәк пешерергә барабыз. Минем әбекәй Йосылы Түткәй аш-су остасы. Аны бөтен күрше-тирә авылларда беләләр. Фәлән авылда фәләннең улы иленә, кызы кияүгә чыга яки башкада булып бара икән дигән хәбәр телдән телгә, колактан колакка күчәргә өлгерми, көттә тор, бездә телефон шалтырый. Әбекәйне шәк-шәк пешерергә чакыралар. Безнең якның шәк-шәгедә аның әллә каян аерылып тора. Бармак башы кадәрле, сап-сары гәрәбәләрне тау кебек итеп чәчәк балына гына катырып ияләр. Аңа карлыган кагыннан төрле чәчәкләр кисеп бизиләр. Ул көн яктысында бер төрле булып ялтырый. Ут яктысында башка төрле итеп йылык килә. Бездә шәк-шәк туй табынының күрке ул. Туй мәҗлесенең иң югары ноктасы. Аны табынга алып чыгып тәкъдим итү үзе бер тантана. Туй мәҗлесе ахырына таба авышкач, кияү белән кәләшне котлаулар тәмамлагач, нәсәпнең хөрмәтле апасы кодагыйлар алып килгән шәк-шәкне баш түбәсенә куеп, бии алып чыга. Кыштырдавык үтә күренмәле кәгазьгә төрелгән тау чаклы шәк-шәкне күреп туй халкы ах итеп куя. Бер мәл тынсыз калып, шәк-шәкнең сыйфатын бәяләп өлгергәч, дәррәү алкышлый башлыйлар. Аннары шәк-шәкне аш бүлмәсенә алып кереп китеп, кисәкләргә бүлеп чыгаралар. Авыз итмәгән берәү дә калмый. Безнең якта беләләр. Шәк-шәк нинди, килен шундый. Әлбәттә, туйга уңмаган шәк-шәк белән килмиләр инде. Чөнки бу дәрәҗәле эшне булачак киленең әти-әнисе оста кулына тапшыра. Кызны үстерә белдек, ә менә шәк-шәгенә тотынырга куркыта. Йосылы Түткәй, безгә дә пешереп кенә бирерсең инде. Синең кулдан төшкән шәк-шәк бигрәкләрдә уңа. Кул артың җиңел бит синең. Синең шәк-шәк белән барган килен кияү нигезенә таш булып төшә дип, салпы якка салам кыстыра чакыруларны әбекәй озак чыдамый, ризалаша. Алай дисәң дә, театр уйнамый калмый үзе тагын. Тагын да мактатасы килеп ялындырган була. Әллә нәрсә кулым китте әле соңгы араларда. Уңдыра алмам дип куркам. Картаям ахрысы инде. Теге якның җавабы әзерләп куелган була инде. Йосылы Түткәй, ни дигән сүз ул? Шәк-шәкне синнән дә ыстарак пешергән кеше күргәнебез юк безнең. Әле күптән түгел генә ерак туганнарыбызның туенда булып кайттык. Синекенә җитми инде дип, анда да сине искә алдык дигәч, әбекәй бирешә. Менә бу көнне дә әбекәй әзерләнеп көтте. Оннан бигрәк мин зарыктым әле, чөнки әти белән әни эштә булгач, әбекәй мине дә яш кына үзенә ияртеп йөри. Барасы кешеләрне алдан ук кисәтеп куя. Кылыным да бар инде минем дип, кет көлгән була. Шулай итеп мине дә зур кунак итеп каршы алалар. Мин дә моңа ияләнеп беттем инде. Кунакта үз дәрәҗәмне белеп кенә йөрим, артык әрсезләнмим дә, кадерсезләнмим дә. Бу юлы безне алырга дип Шакирҗан бабай ат җигеп килгән. Урамда әллә ни суык түгел, шулай да салкын тимәсен дип мине пәлтә өстеннән шәл белән төреп чанага чыгарып утырттылар. Әбекәй дә шәлен кат-кат урап, шәк-шәк пешергәндәге кирәк-яракларны салынган төенчеген кочаклап, артка карап утырды. Шакирҗан бабай артка басып, әйдә малкай дип дилбәгәне бер кагу булды. Ат шим-кара төстәге янына туктап торган арада бәс сарган сыртын бер калтыратып алды да, чананы акрын гына шудырып тартады башлады. Барган сайын ул адымнарын тизәйтеп, йорт тавык башлады. Мин чанага мул итеп салган пешәнгә күмелеп диярлек, утырган көйгә чанадан сызылып калган ике эзне күзәтеп, барып җиткәнне сизми дә калганмын.
Türünde demli tatlı yaşı, şek tabın matırlığı, şek tabın kıyaşı. Ona kimseyin birinci şek biriyle ona, uzatqanda kuşten eşke şek biriyle ona. Ona kimseyin birinci şek biriyle ona, uzatqanda kuşten eşke şek biriyle ona. Allı şek, temli şek, aman iske, tüşe balaşa. Meyrem üsteli milli bulak, bizning zotli demli şek. Qotqin salqin ko'ngillarni shak bo'g'irsin, sevilgan menim xalqimni milli shak beritsin. Bog'i zotli demli shak qobib qorag'i shoqshaq, xalqimning motor ko'ngilin anglab olirsiz shu shaq. Zotli demli shak qobib qorag'i shoqshaq, xalqimning motor ko'ngilin anglab olirsiz shu shaq. Li shak, demli shak, aman isga tusha bolaşaq. Bayram isteli milli bulak, bizning zotli demli shak. Şak qobib qorag'i shoqshaq, xalqimning motor ko'ngilin anglab olirsiz shu shaq. Li shak, temli shak, aman isga tusha bolaşaq. Bayram isteli milli bulak, bizning zotli demli shak. Li shak, temli shak, aman isga tusha bolaşaq. Bayram isteli milli bulak, bizning zotli demli shak. Bizning zotli demli shak. Bizning zotli demli shak. Эшәр ерак түгел, 3-4 чакрым гына. Озакта үтмәде, без зәңгәр буяулы, агачтан шелтәрләп төшерелгән бизәкле капка алдына килеп туктадык. Өйдә безне көтәләр иде инде. Кемдер тәрәзәгә күз төшерде дә юкка да чыкты. Бер мизгелдән ишектә өстенә күфәйке кия чыгып килүче бер апа күренде. Ул туп-туры әбекәй янына килеп, ике куллап күреште, аннан соң мине иңнәремнән тотып өйгә әйдәде. Йөссылы төткәй, кем исемле була әле сезнеке? Бусы кечерәгеме әле? Әйе, Фатыма, бусы төпшеге, Таһирым. Үзем турыда сүз чыккач, җитдиләнә төшәм. Минем роль тәрбияле, зур үскән малай. Менә бит, безнең кыз Зөһрә исемле, бик яхшы. Бергәләп уйнарлар менә, дуслашырлар дип сөйләнә, болот пар ияртеп өйгә килеп кердек. Пар таралуга, олылар арасыннан мич ягынарак йылышып алгарак чыгам. Оппа, дияр иде минем әти бу очракта. Нәкъ каршымда кара чутыр кебек бер кызый басып тора. Ике кулы билендә, уң аягын алгарак сузганда, ңардыр селкетеп тора. Зөһрә шушыдыр инде. Башка вакытта җайлап кына шишенер идем, киез каталарымны, пәлтәләремне салып илешкә үзем илеп куяр идем. Бу юлы әллә нишләдем. Теге кызның карашы шулай тәэсир иттеме, көтмәгәндерәк килеп чыктымы, кадакланган кебек бастым да каттым. Теге кызы кирфек тә какмый, туп-туры күземә карап тора. Таһир улым, шишен инде. Әбекәй дәшмәсә, күпме торыр идек икән шулай. Зөһрә кызым, бу Таһир була, кунакны каршы ал, бергәләп уйнарсыз дип теге апа аныгын кузгатмакчы була. Ләкин кызый аның сүзләренә кулак салмый да. Мине инә күзеннән үткәреп тикшерүе.
Бу малай шәк-шәк ашый-ашый үзе дә шәк-шәккә охшап беткән икән инде. Сап-сары, сипкелле, борыны да төш кебек кенә. Борын астыннан балы да агып чыккан. Әнә дип бармагы белән төртеп күрсәтте дә көлеп җибәрде. Тавышы яңгырап чыга, колакны ярып, зыңлап китә. Мин тизрәк итеп борын тартып куям. Салкында җибегән генә ул. Маңка малай дип белдеңме әллә мине? Ачуым кабара, дуслашасы килми бу чигән арбасыннан төшеп калган кебек кара кыз белән. Зөһрә дим, сиңа әйтелгән бит, кунак малайын кыерсытасы булма. Ишетсен колагың, караны. Шул чак кулына ботинкаларын тотып, мич арасыннан яшьрәк кенә бер абый чыга. Зөһрә дигәннәренең әтиседер инде. Шим кара чәчле, кара мыеклы. Исәннәрмесез? Әйдәгез, узыгыз, кыенсынып тормагыз дип безгә юл бирә. Бир бишне ди, миңа кулын суза. Мин дә югалып калмыйм. Шунда ук шап итеп аның кулын кысам. Молодец, Таһир, шәп егет, диде мыеклы абый миңа күз кыса. Үзе Зөһрәгә ымлап, нактыр ди. Мин аның ни әйтергә теләвен төшенеп җитмим. Шулай да аның теләктәшлеге көч бирә. Аның бу сүзләре көн дәвамында күп тапкырлар искә төшәчәк, билгеле. Чөнки алда мин сөйлисе вакыйгалар нәкъ шәк-шәк кебек бер-берсенә ябышып барды. Җыйгач, озаклап искә төшереп сөйләрлек олы бер өем хатирә булып калмашты. Бергәләп бал, ак күмәч белән шәйләп алгач, өлкәннәр озакка сузмыйча эшкә дә кереште. Әбекәй үз эшен әйбәт белә. Шигүле аляпкычын япты, башына ак яулыгын чиеп бәйләп куйды. Бу рәвешле киенгәч, аның булай да нурлы йөзе тагын да яктырып китә. Ләкин кыяфәте җитдиләнә төшә. Әбекәй шәк-шәк пешергәндә артык сүз сөйләшми. Бу вакытта аны эшеннән бүлмәүен хәерле. Барыбер файдасы булмаячак. Шуңа да мин кунакта булсам да Әбекәйдән ераграк йөрим. Аңа ярдәм итүче хуҗа апа да йөгергәләп, ул кушканны гына үтәп йөри. Казан астына чыратык, төшне булгат, майны кара, күмерен алып бераз сүрелсен. Менә шундый фәрманнар гына бирә Әбекәй, башка вакытта йомшак, ягымлы итеп сөйләшә торган йөз солы түткәйне алаштырып куйганнар менә. Шуңа күрә дә чәйдән соң миңа теләсәм дә, теләмәсәм дә Зөһрәгә иярүдән башка чарам калмады. Зөһрә үзе башта гына усал булып кыланган икән. Икәү генә калгач, башта уенчыкларын күрсәтеп чыкты. Аның курчакларының минем өчен ни кызыгы бар инде. Минем кранлы машинам бар. Шуны үзем белән алып киләсе булган икән. Әниңнән сора, сиңа да алсыннар дигән идем Зөһрә. Кирәкми. Машиналар белән малайлар гына уйный дип кире какты. Әйдә мин сиңа бер нәрсә күрсәтәм дип ул караваты астыннан бер тартма сиреп чыгарды. Анда бик күп конфет кагазлар ята иде. Шулар арасыннан Зөһрә ялтыравык кагазны алды да, менә иснәп кара дип борын төбенә сузды. Шуннан да тәмле ис килә иде. Шунда ук таныдым, җиләкле сагыз кагазе. Минеке дә бар иде мондый, дигән булдым мин борын тартып. Миңа алма апаны сырырга килгәндә булачак жизнь алып килгән иде. Битте инде. Сиңа да калдырган идем. Иртән чәйнәп карыйм әле дип каптым да ялгыш юттым, диде дә шылтыратып көлеп җибәрде Зөһрә. Башка күрсәтер уенчыклары, китаплары калмагач, без качышлы уйный башладык. Берсендә Зөһрә мич башына менеп качкан булып чыкты. Әбекәйгә бу җаваплы эшен башкарганда якын килергә ярамаганны мин беләм дә ул. Ә менә Зөһрә белми шул. Өстәвенә гынах шымлыгы мич башына киптерергә кабак тешләре куйган булганнар. Зөһрә кыштыр-кыштыр килгән арада шуның берничәсе Казанга төшкән. Әбекәй чыжлап торган майга салырга дип иләктәге төшен или-или Казанга таба килсә, тегендә кабак тешләре чыжылдап йөзеп йөри. Ай, җаным дип кычкырып җибәрмәсенме Әбекәй? Хәтта ки Зөһрә дә куркуыннан тизрәк шул ягын караган, каравын караган да күлмәге белән эләгеп калган. Күлмәк шунда йыртылып китеп, Зөһрә шатлык арасына мәтәлеп төшкән.
Шуннан безне урамга чыгарып җибәрергә карар иттеләр. Бәләсеннән баш аяк дигәннәрдер инде. Әби тавышларга барабыз алайса диде Зөһрә чыгып киткәндә. Аңа мин булгач әллә ни эләкмәде. Эй, бала, кайнар майга төшкән булсасың дип бот шаптылар да күлмәген алыштырып киендереп тә куйдылар. Шакирҗан бабай, ана Зөһрә бабаем дип йөртә. Мал карарга чыгып бара иде. Аңа безгә күз кулак булырга куштылар. Зөһрә, артыгын кыланма дип бармак янап калды әбисе. Аны мин ишеттем, Зөһрәдән җилләр искән иде инде. Бабайымнан курыкма, ул күп сөйләшми, әби аны кыры ди нигәдер. Шулай да мине бик ярата дип кисәтеп куйды урамга чыккач Зөһрә. Бабайга нәрсә? Арттан ишек ябылуга юлларыбыз аерылды безнең. Ул лапаска без урамга таба юл тоттык. Кәнешниләрендә ялманып көткән бозаулары янына бармыйча, безне җитәкләп йөрергә бала чагамыны ул? Güzelde seni benim balaşağım, İsimde seni yakıtı könükübük. Baytır idim sana kabattağım, Eli dasın sını tügel kebük. Balaşağım benim, balaşağım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta kaldın, balaşağım benim, balaşağım, seni şunu bir sağındım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta, niksini yirakta kaldın. Balaşaktan jiller iseler, Hədir buylab ötüb gitələr. Ötə aylar, ötə günlər, Balaşaqны sağınmay kimlər. Balaşağım benim, balaşağım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta kaldın, balaşağım benim, balaşağım, seni şunu bir sağındım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta, niksini yirakta kaldın. Küzlerde yazılar kebek idi, Kışlarda şeyler sıman idi. Sadınsak da kiri kaytmaz indi. Balaşağım sağındım sine, balaşağım benim, balaşağım, seni şunu bir sağındım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta kaldın, balaşağım benim, balaşağım, seni şunu bir sağındım, balaşağım benim, balaşağım, niksini yirakta
Урамда мин дә ниһаят иркен сулыш алдым. Хәзер бөтенесендә үз кулыма алырга кирәк, егет кешеме мин ахыр чиктә юкмы? Алдан сөйләшкәнчә тавышларга киттек. Охо, бөек икән таулары, җитмәсә текәдә әле. Әйдә, син минем чанада шуарсың, мин менә бу полиэтиленда дип Зөһрә юмартлык күрсәтте. Аны моны әйткәнче чанага утыртып, артымнан дрыннынын дип этеп төшереп тә җибәрде. Моңа кадәр мондый ук биек таудан төшкән юк иде әле. Куркуымнан чытырдатып күзләремне йомдым. Күпме төшкәнемне белмим. Зөһрә, борыл, борыл дип кычкырды бугай. Ләкин мин кая ничек борылырга икәнен абайлап өлгергәнчә, дымк итеп килеп бәрелдем. Аның каравы дөнья тып-тын булып калды. Рәхәт итеп әйләнеп тора. Күпме вакыт узгандыр, әкрен генә күзләремне ачсам, өстән 6 күз карап тора. Зөһрәнең шомырт күзләрен шунда ук танып алдым. Тагын 2 түп-түгәрәк күз. Аю түгелдер инде. Эт икән. Теге икесе таныш түгел бер малай. Уф, үлмәгән икән әле дип җиңел сулап куйды Зөһрә. Мин күзләремне ачуга. Әйдә торгызып карыйк дип теге таныш түгел малай кулларын сузды. Аларга тотынып торып бастым. Теге эт тә сөйнгән була. Сикерә-сикерә битемнән яларга маташа. Күзләремне йомып төшкәндә чана бераз гына кырыйга алдырган икән. Һәм мин 3 кешенең кулашы да җитмәслек карт өянкегә бәрелгәнмен. Елыйсы килгән иде, борында җибеп төшкән иде инде. Әтинең егет кешеләр йыламый дигән сүзләрен искә төшереп тыелып калдым. Зөһрә алдында да, бу таныш түгел, кәтәне малай алдында да авыз күтәреп йылап тораммысың? Шулай да бу текә тауны буйсындыра алырмынмы? Бераз шүрләтә анысы, ләкин сер бирәсе килми. Теләр-теләмәс кенә тегеләргә иярәм. Ләкин бераздан теге бәләкәй буйлы малай тату гына уйныйсы урында үчекләшә башлый. Зөһрә дә кимен куймый. Тегенең бер сүзенә 5 белән җавап кайтара. Мин барыбер ераграк шуам, син үзең куркак, фу дип бурын җыерган була шул арада артистланып. Исе чыкты, шыр җибәрдең әнә. Аның каравы мин ераграк сикерәм ди тегесе. Рөстәм исемле икән. Мине тотада алганың юк бит әле синең, башта куып тотып кара, дип Зөһрә чаба башлый. Рөстәм чыннан да 7 икән. 2 атлы бер сикерүгә кызыйны куып тота да йыга. Зөһрә дә маһа бирми, җавап итеп сугыша башлый. Менә шунда миңа егетлегемне күрсәтер вакыт җитә. Әй, туктагыз, сугышмагыз дип тегеләрне йылыккалый башлыйм. Ләкин аерып ала торган түгел. Һәр кайсы мин җиңәм дип сугыша. Шунда кытырт. Кайсысыныңдыр бер киеме йыртылган тавыш ишетелә. Бер мизелгә тынлык урнаша. Зөһрәнең якасы яртылаш умырылып чыккан икән, җилфердәп тора. Менә шунда туктарга кирәк тә бит. Юк. Зөһрә аны бер кулы белән сыпырып алгандай итә дә янә Рөстәмгә килеп ябыша. Булары чукынып китсен иде әле. Миңа нишләргә соң? Кушылып сугышыр идем, кунак малайга килешми. Аптырап Рөстәмнең пәлтәсенең бавыннан тарта башлыйм. Шунда башка бер уй килә. Әйдәгез, сикереп карыйк. Кем ераграк сикерә, шул җиңә. Тегеләр туктап кала. Минем барлыкны шунда гына исләренә төшергән кебек икесе дә миңа борылалар. Шуннан торып басып өсләрен каккалыйлар да берни булмагандай ризалашып сикерергә урын эзли башлыйлар. Иң кыю фикер кем башына килгәндер, дисезме? Дөрес, Зөһрәнекенә. Инеш аша сикерәбез ди ул. Шишмәгә китәбез. Беләм инде, Рөстәм 40 кәҗәсе кебек йылгыр. Ул җиңәчәк. Оннан бер башка озын була турып җиңелеп ятып булмас, кыз кешегә дә бирешмәскә кирәк. Шишмәдән берничә адым киткәч, басмалары бар икән. Шуның янында карны таптап токрайтып бетергәннәр. Менә шул урында сикерергә кирәк. Зөһрә тиз генә санап та ала.
1, 2, 3, 4, 5 миш башыннан егылып төш. Рөстәмгә чыга. Кызу канлы малай икән. Син хәрәмләштең, дөрес санамадың. Шундай санамыш буламыни дип кызып та китә. Күз алдында яңа дустымның әле иртән генә миш башыннан мәтәлүе килеп баса да көлеп җибәрәм. Бүген генә егылып төштең бит әле дип исенә төшерүем була, күз алдында йолдызлар гына биеп ала. Ярар, синеңчә булсын, үзем сикерәм дип ризалашам тизрәк. Кызлар белән әйткәләшеп торырга егет кеше дә әле мин. Һәм артка таба берничә адым китәм дә, 1, 2, 3 дип йөгереп килеп сикерәм һәм аяк астында каты җир тоюга авызлар ярылып китә. Шулай да җитдилегемне сакларга тырышам. Имеш, минем өчен бу сикереш чүп кенә. Икенче булып Зөһрә сикерә. Өченчегә Рөстәм чабып килә. Шул чак күз кырые белән генә басма читеннән Зөһрәнең аяк сузганын күреп калам. Һәм бер мизгелдән шултык Рөстәм инешнең кап уртасына килеп төшә. Һәм кап-кара киез каталары, мамыктан бәйләнгән бияләйләре белән 4 аяклап басып кала. Шулкынды, ди Зөһрә әкрен генә, һәм җәһәт кенә Рөстәмне артка таба сөйрәп чыгара. Тегесе нәрсә булган аңлаганчы кызы үзе артка чыгып та баса. Ну беттең инде, ди. Рөстәм тизрәк аягын кага-кага, ләкин атлаган сайын аның юеш каталарына күбрәк карсылана. Тиеп кара, әнигә әйтәм, ди Зөһрә. Мин сине үзем әйтәм әле әнигә, ди дә Рөстәм әнисен исенә төшерепме, әллә кайткач юеш каталар өчен эләгәчәген уйлапмы авызын шолшайтып елап та җибәрә. Рөстәм урынында мин дә елар идем. Аны жәлләп куям. Син уйлап чыгардың сикерүне, син гаепле дип, миңа да эләгә ул арада. Ул инде әнә йылы-йылы кайтып бара, Зөһрә артыннан үчекләп кала. Йыллак, йылгы кылак, карама таяк, карта тәш. Әйдә, озатыйк Рөстәмне дим. Озатты ди менә, көтеп тор. Аның йылаган тавышыны әнисе йөгереп чыгып кирәкне бирер ди, Зөһрә берни булмагандай. Әйдә, кайта торык. Бүген барыбер безгә киләчәк ул. Jala jiller ondağına ise şeşlerimden sıypap sıyarlık. Ey balaşak balaşak, yok temli dünyayı böyle şeyler elle ağzını şak. Ey balaşak balaşak, başlar eli oydan tügel, oynap kına vargan şak. Koytkany
сыйырчыклар, куанычлы жырын сузадыр. Бала чагым өйөнө үмид итеп, минем гомер читтә узадыр. Эй, бала чак, әни янда, әти янда, гомер әле алдачак. Эй, бала чак, төшкә керә, сагындыра, әкият иле бала чак. Эй, бала чак, әни янда, әти янда, гомер әле алдачак. Эй, бала чак, төшкә керә, сагындыра, әкият иле бала чак. Мин чананы тартып аңа иярәм. Каршыга тимер чанага алюмин савыт утыртып, тартып баручы бер абый кеше чырый. Төлке бүреге астыннан ак тешләре генә ялтырый үзенең. Зөһрә, тагын кемне ярттың ди ул килә килешкә. Кунак егетеме? Зөһрә аңа дәшеп тормый. Киресенчә, күркә кебек кабарынган кебек иде. Аннан җавап булмагач, теге абый миңа дәшә. Бир вишне егет. Күрше кызы эре бәрәңге ашаган әле. Исемең ничек? Таһир дим, бияләемне салып күрешәм. О, Таһир Зөһрә булгансыз икән алайса. Бер юлы 2 туй итәсезме әллә дип, көлә-көлә китеп тә бара ул. Зөһрә борылып аңа тел күрсәтә. Ни өчендер миңа да ачуы чыга. Миндә үртәләм билгеле. Өйләнү кайгысы юк әле миндә. Сикерү турындагы уенны уйлап чыгарган өчендә мин гаепле булып калдым. Таһир, Маһир, Зөһрә алдан бара. Бераз киткәч, ул кырт борылып туктап кала. Синең тимергә телеңне тигереп караганың бармы дип сорый ул кинәт. Барлыкка бар, авырта бит ул. Бар дим. Авыртканчымы? Юк, авырта башлауга алам. Ә минеке авыртмый ди ул мактанып. Һәм чанага ятып телен алгы тимеренә ябыштырып та куя. Ни эшлисең дип әйтергә дә өлгермим, кубарып та ала. Әлләләләл әшеттерә ди ул ирендәрен кысып. Хәзер син. Юк дип карашып карасам да, Зөһрә авыртмый ул. Аны моны сизгәнче тартып алырга гына кирәк дип үгетләгәч ризалашам. Тиз ябыша каһәр. Тик менә алырга куркыта. Ал инде, ал ди Зөһрә. Ала алмыйм, куркам дип әйтмәкче булам, мыгырдыйм. Тиз бул, ала алмыйсың аннары дип түземсезләнә. Минем тел шымыр-шымыр итә инде. Ага дип көчлерәк итеп, Зөһрә иелеп 2 кулы белән каплап, сулышы белән минем телне җылата башлый. Шул чак савытын тутырып, теге төлке бүрекле абый куып тота. Таһир Зөһрә кулакта тешләшәме әллә дип төрттерә ул ерактан ук. Зөһрә теге абыйны күрүгә сикереп тора да, тизрәк бул инде нәрсә моташасың дип минем башны чанадан айырып та ала. Телем чанага ябышып калгандай тоела башта. Аннан соң авызга сыймый башлый. Ул арада Зөһрә күрше абыйсына кар атып кала. Көлә-көлә чаба төлке бүрекле абый. Аңа рәхәт. Ә минем авызда утлы күмер. Шушы кызның сүзен тагын бер тыңласаммы, исемем Таһир булмасын, егет кеше дигән ат күтәреп йөрмим дә. Авыртамы, ди Зөһрә кәефсез генә. Мин турсайып барам. Тизрәк кайтып җитәргә иде. Әбекәйнең чәк-чәге пешкәндер инде.
Түгәрәк төш ездереп, жылы шәй ишәр идем ичмасам. Тагын 5-6 үй арасын маҗараларсыз гына кайтып җитәбез. Мин тагын бер җиңел сулап куям. Ниһаять, жылы өйгә керәбез дисәм, Зөһрә миңа умырылган якасын күрсәтә. Күрсәләр, биттек янәсе. Кайттыгызмы, балалар, ди аз сүзле Шакирҗан бабай безне күргәч. Мал чиләге тотып келәткә барган җиреннән туктап, безне баштан аяк күздән кичерә дә үзенчә 4 соннары түгел, минем миссия үтәлде дигәндә юлын дәвам иттерә. Син минем арттан керерсең. Тиз генә пәлтәңне салып эләрсең, күрмәсләр әле дип үземчә үгетләгән булам. Юк. Әби кайтып керүгә мине әйләндереп карый башта. Аннан соң гына шишенергә була, ди Зөһрә. Берәр нәрсә уйларга кирәк. Aşığıdan uzim desem min aşığa Bayan görüp ilgiresin sin şığasın barışığa Sebep tapkan bulu dige sin yerisin ilgelep Dige min ayabıştan sin buldun indi digenek Digenek sin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Gel yergen digenek Utuydıra dit bilesin Sirek yergendegini yaratıp berkilesin Şulay digeş gidip bardın Mine görmey başladın Adım sayın min ağına Yerini taşladın Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Emina günelsiz hazır yaratan buğay üzüm Sinen dilini kıdem min terestegine güzem Sebep tabıp ilerine yerim hazır gilgelep Digenekler diz kavaşa hazır minnet digenek Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Digeneksin digenek Ni güzmedin şidderek Digenek bulmasan belki siyer idim bir geler Оның нәрсә уйлаганын алдан белсәм, яки уйларны укый ала торган, яисә алдан күрү сәләтем булса, мин аның ай-ваена карамыйча өйгә кереп шыппарт кына. Хәтта ки шәк-шәкне пешереп кайтыр сәгать җиткәнче кымшанмыйча да бер пышмакта утырган булыр идем, валлаһи. Ләкин шушы ут кебек кызның шәнечкеле йомгак икәнен алдан белмәвем белән харап булдым мин ул көнне. Бабай чиләген келәттә калдырды. Шонага зур савыт утыртып чишмәгә юл тотты.
Аның китүен генә көткән кебек Зөһрә арт бакча капкасының келәсен ычкындырды да, мине дә үз артыннан әйдәп арт утарга алып чыкты. Кышкы көн кичкә ушып бара, көн батышта салкын кояш, уфукларга кызыллык җибәреп утыра башлаган гына мәл иде. Киртә белән уратып алынган утарда бер дистә тирәсе сарык бәрәннәре белән пешән китердәтә. Араларында зур мөгезле тәкә дә бар. Зөһрә бәрәннәрне симәкче булып киртә арасына кулын тыкты. Тегеләре шешелде дә бетте. Тәкә генә аягы белән тибенеп сарыклар алдына чыгып басты. Аның булай кылануы кызыйны котыртты гына ахыры. Ул мәше җитезлеге белән киртә аша тәкә алдына сикереп төште һәм янә улакка сикерде. Шырык-шырык көлә үзе. Таһир, әйдә, тәкә котыртабыз. Теге баштан бу башка кем тиз генә тәкә алдыннан йөгереп үтә, шул? Юк, йөгерәсе килми минем дип аны бүлдереп карыйм. Ләкин бу кызый юк дигән сүзне аңламый бугай. Юк дигән саен киресен сөйли. Әйдә инде, куркасыңмы әллә? Белә ул нәрсә белән алдырасын. Курка ди, нишләп куркыйм ди. Егет кешелә мин. Шулай дип батырайып утар ишенә кереп басам да, теге тәкә анымыны оңышканчы каршы якка йөгереп үтәм. Охо, ди Зөһрә торып басып, хәзер мин. Ул да мәше җитезлеге белән каршы якка йөгереп үтә. Сарык тәкәсе аңлапмы, аңламыймы безне күзәтүен дәвам итә. Бу уен миңа да кызык була башлый. Хәзер без икәүләп кара каршы йөгерәбез. 5-6 тапкыр шулай йөгереп үтәбез. 7-нчесендә нәкъ арт ягыма дык итеп берәү китереп бәрә. Аякларым җирдән аерылганын сизеп калам һәм бер мизгелдән лап итеп, ләкин йомшак кына бишеккә салган бәби кебек пешән тулы улакка килеп төшәм. Тәкә инде бу. Тагын кем булсын? Зөһрәнең теге «шу кынды» дигән фирменный сүзен ишетеп калам. Күз алдында йолдызлар вальсы тәмамлануга астыма җылы йөгергәне тоела башлый. Юк, астымны юешләткәнмен түгелме соң? Авыр тоны курку алыштыра, куркуны гәрләнү. Ләкин еларга ярамый. Егет кешеләр. Ләкин күз яшьләре мине тыңламый инде. Мин гәрлегемнән бөтен дөньяга ишетелерлек итеп кычкырып елап җибәрәм. Күңелнең әллә кайсы бер пишмагында хәзер Зөһрәгә яка өчен эләкмәячәктер инде дигән хыянәтчел бер уй йөгереп уза. Бу арада җәһәт атлап бабай килеп җитә. Нәрсә булды инде тагын кызым дип сөйләнә ул мине күтәреп ала. Шунда күзгә утар кырыена өелешеп, өннәре алынып карап торучы сарыклар чалынып кала. Мин хәтта аларның күзләрендә кызгану хисен тойгандай булам. Менә Зөһрәнең каршында кызыксынудан битәр бер ни юк. Бу кыз курку дигән нәрсәне белми бугай. Ну, эләгә хәзер аңа әбекәйдән дигән татлы уем да акланмый. Мин акырып елаган. Зөһрә туктаусыз такылдаган, аз сүзле бабайның да теле ачылып оныгын битәрләгән хәлдә шаугыр килеп өйгә килеп керүбез ике бине дә сагайта әлбәттә. Эшләре ни кадәр генә җаваплы булмасын, бүленми хәлләре юк. Әмма әбекәйнең ишәкчәге уңган, үзеннән канәгать чакта туры килдек. Монаның бер карашыннан чамаларга өйрәнгән инде мин. Ул тыныч кына мине юатырга кереште. Зөһрәне акылга утырту вазифасын әбисе үз өстенә алды. Ул арада бабайга да күз кулак булмаган өчен каты гына эләкте. Ул янә дәшмәс булды. Кулын гына селтәде дә чыгып китте. Иң зур гәрлек алда иде әле. Миңа мәҗбүриләп
Зөһрәнең колготкиларын, гамажын һәм оек башын кидерделәр. Өйгә кайткач, әни кием алыштырганда 8 күгәргән, садырылган урынны санады. Телем турында әйтеп тормадым инде. Зөһрә, кара чутыр кызый, мыштым гына, сагынганда юаныч булыр дипме тагын бер этлек эшләп җибәргән булып чыкты. Иртә белән сөйләгән җиләкле сагызын минем кулаклы бүрек астына ябыштырган. Ул сагыз шонада тирләп пешеп кайтканда чәчкә уралган. Чәчне баш түбәсе турысыннан гына төбеннән кисеп алырга туры килде. Аның каравы әбекәйнең чәкчәге тәмле чыккан иде. Күчтәнәшкә төнәп җибәргән тәмлүшкәләрнең иң истә калганы шул булды. Тәме әле дә кышның шушы озын бер көнен искә төшереп телешендә тора. Хәзер инде мин бу көн турында Зөһрәдән кача-поса балаларыбызга сөйлим. Ул сөйләмәскә куша, ояла бугай. Улларымны егет булыгыз дип искәртергә дә онытмыйм. Авылларда кызылы илер гөл чәчәккә күмелгән. Кайсы кыз кайда торганын беләмен мин күңелдән, беләмен мин күңелдән. Кызылы илер, нурлы илер, тәрәз төбендә гөлләр, бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Кызылы илер, нурлы илер, тәрәз төбендә гөлләр, бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Яр буена төшә кызлар су алырга инешкә. Ялмаюлар йөзләренә бигрәк инде килешә, бигрәк инде килешә. Кызылы илер, нурлы илер, тәрәз төбендә гөлләр, бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Үзең төшсә матурларга, йөрәктә ут кабына. Аяк атлый үз-үзеннән кызлы илер ягына, кызлы илер ягына. Кызлы илер, нурлы илер, тәрәз төбендә гөлләр, бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Кызлы илер, нурлы илер, тәрәз төбендә гөлләр, бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Бер күрергә гүзәлләрне җилкенә бит күңелләр. Җилкенә бит күңелләр. Эшер Актаныш районында 1970 елларда Түбән Кама ГЭС төзелү аркасында су басу зонасында калып бетерелгән авылларның берсе. Картадагы атамасы Иске Семистрау, Старый Семиостров.
Бу вакытта су басу зонасында калып тагы берничә зур авыл Тат Әҗби, Рус Әҗби, Шиялек, ягъни Яңа Симыстрау. Шәһәр тибындагы Дирбушка бистәсе бетерелә. Хәзер анда иксез чексез булып пешән болыннары гына җәйрәп ята. Әле 400 ел элек кенә бу урыннарда авыл булуы турында ташландык хәлдәге зиратлар гына сөйли. İdi şulman boylarında babalarım dünya ketken, düşmanlardan ilin saklap, aktık tamşı kanım tükken, kışkırım ali akşarlağım, yoralanan şanlı dengiz ketken küme Miňa mengi nasip tügel Niges taşın yatıp öpüp Etken kabrinin keberim Dilesem de kaytap görüp Kışkıram ali şaralağım yaralanğan canı dilip Elikmanda aval bolgan Hazır dengiz ketken kümep Elikmanda aval bolgan Hazır dengiz ketken kümep Günlerinde körelmegeç Düşlerime göre ağlam İdil şulman üslerimde Dulkın jırılıyım etem jıram Kışkırmalı akşarlağım Yaralanğan şanı Bizde saban duyular Su astında kaldın ağlar Seni görmeyi zor yılaşır İlmekler yeri halkın Kışkıram ali akşaralağım Yaralanğan şanı
eskitken kömür Elik manda ol bulgan Hazır dengiz kitken kömür Elik manda ol bulgan Hazır dengiz kitken kömür Hürmetli radyo tыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Ландыш Әбударовның «Шәк-шәк» исемле хикәясе буенча әзерләнгән әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Музыкаль яктан Рани Вахитов башкаруындагы «Шәк-шәк» исемле җыр, Ришат Фазли Әхмәтов башкаруындагы «Балачагым», Вил Усманов башкаруындагы «Әй балачак», Илсаф башкаруындагы «Тигәнәк» исемле җыр, Альфис Каримов башкаруындагы «Кызлы иләр» һәм Айрат Халиков башкаруындагы «Авылыма мәдхия» исемле җырлар бизәде.